Физалия Дәүләтгәрәева. Тәрәзәңдә утың бар. Җимерелә барган иде яшәп тә, кайдадыр еракта зур, иркен йорты булганына алданып көн күргән бер катлы хатын-кызлар бармы икән? Гомер иткән иренең үзенеке генә икәнлегенә икләнә бала тапкан, аның барлык ялганына ышанган. Бар икән шул. Нәкъ шундый бер катлы җаннарның берсе иде Фәнилә. Илһамга чыкканда җыр телле шибәр ир кызны үлеп аны гына яратканына, кушыла калсалар, сөйгән хатынын һәм булачак балаларын һичшиксез бәхетле итәчәгенә ышандыра алды. Таудай вәгъдәләр бирде, Фәнилә үз гомерендә дә ишетмәгән матур сүзләр әйтте. Авыл кызы сирәк татыган җимешләр белән сыйлады. Җитешкән җиләгем минем, татлы хөрмәм минем сыман сүзләрне теленнән дә төшермәде. Ә бит Илһамга хәтле Фәниләнең йөргән егете дә юк түгел иде. Данияр белән алар кара-каршы йортта туып, бергә тау шуып, су кереп, печән җыеп үстеләр. Өйләнешәбез дип бер-берсенә вәгъдәләр бирешмәсәләр дә, бергә булачаклары билгеле иде кебек. Үскәндә икесенең дә көтүдән кайтмый торган усал сыерлары бар иде. Кичкырын әрәмә арасыннан яисә сазлыктан үзе генә сыер эзләргә шикләнгән Фәнилә Даниярга ияреп чыгып китә иде. Данияр белән бар тирә-якны әйләнәләр, ә сыерларын бары бер табып кайталар иде. Бер вакыт сыерлар артыннан сазлык аша узганда Фәниләнең ике аягы да ләпеккә тездән батты. Үсмер егет кызны кулыннан тартып чыгарды, ә кызның кәлүшләрен сазлык суырып алды. Кызның кәлүшләрен табар өчен Данияр беләктән сазга чумып пычранып бетте. Карарлыклары калмаган кыз белән малай елга буасына хәтле бер-берсенә карап көлешә-көлешә ялан аяк атладылар. Ярдан гына аяк-кулларын юарга теләгәннәр иде, киемнәре дә пычранганын күреп, икесе дә суга сикерделәр. Күлмәгеннән тып-тып су тамган кызны ишетмәс өчен Данияр аны өенә хәтле иңнәреннән кочып алып кайтты. Егет кулларының көчен, аның якынлыгын беренче тапкыр шунда тойды Фәнилә. Кай вакыт акылга утырган сыерлары арт яктагы капкадан кайтып кергәндә дә Фәнилә аны хәйләләшеп чыгарып җибәрә иде. Данияр белән очрашырга сәбәп кирәк бит. Үсә төшкәч, әлбәттә, күрешер өчен сәбәп эзләмәделәр. Үзеннән бер яшькә кечерәк егетне Фәнилә хәрби хезмәткә озатып калды. Егетне шандырып вәгъдәләр биреп озатуын озатты. Ә көтеп алмады Фәнилә. Аңа тәмле телле Илһам очрады. Кызның шәһәрдә эшләп йөргән чагы иде. Эштән соң кыз базарга җиләк-җимеш алырга керде. Арзанрак хакларны сайлый торгач, алма хөрмә сатып торган егет кызга товарын ярты хакка диярлек сатып җибәрде. Үзара сөйләшеп тә киттеләр. Матурым да татлым дип тәмле теле белән сыйларга өлгергән Илһам кызны җиләк-җимешне тагын үзеннән генә алырга чакырып калды. Бу юмарт сатучыдан Фәнилә тагын берничә кат алма хөрмә сатып алды. Шибәр кызның күңелен яулау өчен юмартлану идеме? Үзе әйткәнчә шундый да рәхимле сатучы идеме? Фәнилә монысын бик аңлап та җитмәде. Базарда кемнең арзан хакка әйбер аласы килмәсен. Җитмәсә, үлчәгәнгә өстәп, өстенә бер-ике җимеш тә сала. Бер вакыт товарын күрше сатучыга калдырып Илһам кызны озата да китте. Фәниләнең кайда яшәвен белеп алган Илһам аның артыннан да калмады диярлек. Заводта эшләгән кызны эшеннән каршы алды. Килгән саен җимеш яшелчә тиеп килде. Фәнилә Илһамга әйтеп тә карады. Минем йөргән егетем бар. Аны көтәм. Тик әрсез Илһам Даниярның армиядә икәнлеген белгәч, эшне тагын да кызурак тотарга тырышты. Кызның туган көнендә Илһам аны ресторанга чакырды. Бер кочак розалар күтәреп килде. Һәм ташы җимелдәп торган алтын балдак бүләк итте. Мондый игътибардан әлбәттә Фәниләнең башы әйләнде. Башына шәраб пары йөгергән кыз иртәгәсен чит фатирда, Илһамның кочагында уянды. Сизгерлек булмаганда абыну яки мәтәлү озак түгел. Даниярдан хатлар килде. Тик ике яклы уенны дәвам итәргә Фәниләнең намусы бирмәде. Ул егетнең хатларын йылый укыды һәм җавапсыз калдырды. Фәниләнең авырга калганын белгәч тә фатир яллап яшәгән Илһам аны үз янына алды. Кавышулары кешечә булсын дигән исәптән чыгып туганнарын җыйдылар да никах укыттылар.
Туй хакында авызын ачкан хатынына Илһам берни дә дәшмәде. Гомумән, ул танышкандагы гел елмаеп торган Илһам түгел иде инде. Хатыны белән киңәшү, аңа уй планнарын ачу иргә хас түгел иде. Теләгән вакытында чыгып китте, теләгән вакытында кайтып керде. Акчасын да бирсә бирде, бирмәсә юк. Буйдак санаган иренең паспортында өйләнгән мөхере барлыгын да Фәнилә очраклы рәвештә генә белде. Җитмәсә, 2 баласы да бар имеш. Ирактагы хатыныннан һәм балаларыннан башка да Илһам аларны биредә дә җитәрлек үрчеткән булып чыкты. Бала ярткән хатыннар ишекләрен шакып йөдәтә башлагач, Илһам белән Фәнилә яңа фатир яллап яши башладылар. Нинди хатыннар ул? Нигә алар сине эзләп киләләр? Хатынының бу соравына да Илһам дорфа итеп, синең эшең түгел дип кенә җаваплады. Ерактагы хатыны, балалары иргә туктаусыз шалтыраттылар. Алар өчен Илһамның акчасы да табылды. Фәнилә белән уртак игезәк балалары тугач та Илһам әллә ни үзгәрмәде. Киресенчә, фатир яллап яшәргә акча күп китә дип, яңа гаиләсен Тулай торакның эт оясыдай кечкенә генә бүлмәсенә күчерде. Тулай торакның зур булмаган бүлмәсе фанера белән 2гә бүленгән. Теге якта тагын бер гаилә яши иде. Бер карават, шкаф, өстәл сыярлык бүлмәдә бала караваты куярга да урын юк. Кызы белән оныгының нинди шартларда яшәвен күреп, Сәвия башта Илһамны оялтырга маташты. Илһам хатыннарның авызын тиз япты. Түзәргә кирәк. Мин зур йорт төзим. Бөтен акча шунда китә бара. Үзара утырып киңәштеләр дә, балалар үскәнче генә булса да әнисе Фәниләне үзенә алып кайтырга булды. Илһам да каршы булмады. Кайтып йөрермен, ярдәм итәрмен дип калды. Әнисе йортында җиңелрәк буласын белсә дә, Фәниләне икенче бер нәрсә борчыды. Каршы йортта гына яшәгән Данияр очраса, ул ничек аның күзенә карый алыр? Бәхеткәме, түгелме? Хәрби хезмәттән соң Данияр Себергә эшкә киткән булып чыкты. Шактый гына вакыт кайтканы ишетелмәде. Бираздан бер кыз ияртеп кайтып төште һәм туй уйнагач алар тагын Себергә китеп бардылар. Аның алдында һаман да үз гаебен тойган Фәнилә хәтта җиңел сулап куйды. Бәхетле генә булсын. Ул да хәзер кешесе. Аның хактагы уйларны ничек тә баштан чыгарырга кирәк. Шулай да каршы йорттагы тәрәзәләрдә ут кабынган саен Фәниләгә аннан Данияр чыгар сыман тоелды. Бираздан андагы ут бик озакка сүнде. Даниярның ата-анасы вафат булгач, ул бөтенләй диярлек кайтмый башлады. Айрым яшәгәнгәме, Илһам белән дә Фәниләнең арасы бераз булса да җылынды кебек. Һәр хәлдә Илһам атнага бер кат булса да җимер-җиләк тиеп, балаларын күрергә кайтты. Әзмәс акча калдырды. Үзенә суеп каплагандай охшаган улы Ринатны Илһам күкләргә чиеп яратты. Кызына да туганнарыннанмы, кемнәндер калган киемнәр алып кайтуын. Фәнилә әзгә дә риза булып өйрәнгән иде инде. Балаларның атасына да түгел, авырлык күбесенчә әнисе Сәвиягә төшә. Нишләмәк? Бала ялгышын ана кеше һәрчак үзенеке итеп кабул итә. Көньяк ирләренең хатынлы балалы булуы, аларга алданып чыккан кызларны бары тик вакытлыча гына кулланулары хакында ишетмәгән, белмәгән түгел иде дә бит Фәнилә. Нишлисең? Кыласы кылынган. Терсәк тешләүдә файда юк. Балаларны ничек тә үстерергә кирәк. Игезәкләргә 3-4 яшь тулганда аларны әнисенә калдырып Фәнилә тагын заводка эшкә чыкты. Илһам һаманда катыргы белән бүленгән бүлмәсендә яши иде. Хатынының кайчан кешечә яши башлыйбыз дигән соравына Илһам аңа ерактагы өенең сурәтләрен күрсәтте. Менә күрәсеңме? Икенче кат төзелеп бетте. Түз әз генә. Фәнилә балаларга акча сораганда да Илһам шул ук җавапны бирде. Талымсыз колакка ни әйтсәң дә бата. Икләнә булса да Фәниләнең ерактагы бәхетенә ышанасы килде. Беренче хатыны белән Илһам аерылганын әйтте. Андагы балаларга булышуын яшермәде. Авызына аракы эләккәндә Илһамның әшәке гадәте бар иде. Ул хатыныннан да оялмыйча марҗалары хатыннары белән мактанырга тотына иде. Фәнилә моны исерек ирнең шапырынуы итеп кенә кабул итәргә тырышса да, төрле җирдән Илһамны эзләп килгән хатыннарны күреп
Шикләре тагын яңарды. Ничек инде бер ирдә 8-9 хатын була? Җитмәсә шул хәтле үк бала. Ярый инде Фәнилә, Илһамның татлы теленә алданып, яшьлеге белән ялгышсын да ди. Нижәли аның кебек юләр хатыннар белән дөнья тулы. Ерактагы йортны Илһам әйткән чамындагы гаиләсе, игезәк балалары өчен төзүенә Фәниләнең бик тә шанасы килде. Икеләнсә дә шанасы итте. Хыялсыз яшәүмени ул. Җитмәсә, Илһам аның бу хыялын көн сайын үстереп тора. Фәнилә исәпләвенчә, үз балалары әтиләренә дошман түгел. Бахыркай әни карчыкның өе җимерелеп бара диярлек. Тапкан бар пенсия акчасын балаларга тоткач, өен сипләтерлек рәте дә калмый. Кигән киемендәге кебек өендә дә 40 ямау мескен әнисенең. Игезәкләр көннән-көн үсә баралар. Аларны киендерергә, туйдырырга күпме кирәк. Инде менә озакламый мәктәпне дә тәмамлаячаклар. Әллә нигә бер кайтып күренгән әтиләренең генә үз балаларында бик кайгысы юк. Үзен Илһамның никахлы хатыны итеп санаса да, Фәнилә аны азаккача аңлый алмады. Юлдан чыккан мәрхәмәтсез затта түгел кебек үзе. Вакыты белән мәчеткә дә бара, хәер садака да биргәли. Үзен иманлы санап та, никахлы хатынына, балаларына ничек бу хәтле битараф була ала? Фәнилә шуны гына аңлый алмады. Никах Илһам өчен күз буяр өчен генә кирәк иде. Аның еракта төп йорты, төп хатыны, балалары бар иде. Калган хатыннары Илһам өчен бары тик вакытлыча яшәп торыр өчен кирәк булган чара иде. Калганнары законсыз хатыннар һәм шундый ук статуслы балалар иде. Рәсәйдә Илһам кебекләр бары тик шабашкада иделәр. Бакудагы төп хатынына, балаларына, туганнарына Илһам бар тапкан акчасын җибәрә барды. Алар ул акчага Илһамга йорт төзеделәр. Фәниләне һәм тагын берничә катлы хатынны Илһам бары тик буш сүзләр белән генә ышандыра килде. Бер ялганны каплау өчен аңа тагын 1000 ялган кирәк булды. Төп өеннән еракта аңа ничек тә яшәргә, акча табарга кирәк иде. Һәм ул моның өчен бернинди чарадан да чирканмады. Аны якыннан белгән сайын Фәниләнең күзләре ачыла барды. Үкенүен. Буш хыялга алданып кадерле еллар үтүе, гомере узуы әйтеп бетергесез кызганыч иде. Вакыт агышында гомер тамчы гына. Кайчан яшьлек үтте, кайчан сәгать уклары гомер күзенә бурылды. Еллар заяга уза, шунысы аяныч. Фәниләнең никахы да бар, әйер бармы, юкмы? Икеле. Балаларның әтиләре бар да кебек, юк та кебек. Инде ире төзегән йортның да мондагы балалары өчен түгел икәнлеген Фәнилә соң булса да аңлады. Балалары аша Илһам Фәниләне кулланды гына. Яшьлек хатасының нәтиҗәсе, эзе бар гомереңә җитә шул ул. Яшьлек үтү белән югалмый. Тормыш ул шундый. Үз татарыңа чыгып та бәхетле булу икеле әле. Фәнилә белә торып, көньяк кешесе белән табыш өчен баласын да сатып җибәрергә әзер торган хәйләкәр сәүдәгәр белән язмышын бәйләде. Дөресрәге, сәүдәгәр Илһам аны сатып алды. Ярты хакка, алма хөрмә биреп, ясалма ташлы арзан балдак биреп, үтми башлаган чирек кергән җимеш ташып. Әйе шул, бик арзан бәягә сатылды Илһамга Фәнилә. Менә шул арзан бәхетнең рәхәтен гомер буена күрә. Нишләмәк? Үзе йыгылган йыламас. Бу арзан бәхетнең бәясен бик кыйммәт түләячәген Фәнилә башына да китермәде. Илһам үз артыннан улы Ринатны да ияртте. Мәктәпне бетерер-бетермәс Ринат әтисе белән җимеш сата башлады. Әнисе күпме үгетләсә дә, җиңел акча тәмен сизгән Ринат башкача укырга теләмәде. Алгы көпчәк кая тәгәрәсә, артыда шуннан. Илһам улын кәҗә билеты сатып алып, хәрби хезмәттән дә коткарып калды. Бер көнне Ринат әтисе белән Бакуга барып кайтырга теләге барлыгын белдерде. Фәнилә каршы булмады. Барып, күреп кайтсын, әтисе белән бит янәсе. Тик бер атнага дип киткән 2 ир-егет 10 көннән соң да кайтмагач, Фәнилә аларны эзләргә тотынды.
Ринатның кәрәзле телефоны никтер алмады. Әшәке Илһам яңа хәбәре белән Фәниләнең башына күсәк белән суккандай булды. Без монда калабыз. Ринат монда кала. Ире бар идеме, юк идеме, анысын Фәнилә гомере буена үзе дә белмәде. Аның ташлап китүе әллә ни зур кайгы түгел иде. 22 яшькә хәтле үстергән улыңны кинәт кенә югалту хәсрәтен күтәрү өчен Фәнилә каян, кемнән, нинди көчләр алгандыр, үзе дә гаҗәпкә кала. Азгын дәртен тыя белмәс Илһам да түгел, бәгыр кисәге, улы хыянәт иткәндәй булды анасына. Бер атнага, кунакка гына дип чыгып китсен дә, суга төшкәндәй югалсын әле. Кызлары Румияны да әтисе бер карт Әзербайҗанга бирергә дип йөргән иде дә, моңа кыз үзе дә, Фәнилә дә бик каршы тордылар. Инде килеп атасы улының башын йотты. Ринат әнисенә шалтыратып, Бакуда калырга үзе карар кылганын әйтмичә торып, Фәниләнең якты көне көн булмады. Атаң анда туып үссә дә, синең өчен шит җир бит анда балакаем. Нигә олыгая барган анаңны ташларга булдың? Әнисенең үзгәләнүен Ринат аңлады да кебек. Тик ул Фәниләнең генә түгел, атасы баласы да иде шул. Көньяк кешесе баласы иде. Ананың сөте булса да, атаның каны иде. Кыз баладан айырмалы Илһамда улына карата икенче караш, башка мөнәсәбәт иде. Улында әтисе бары тик үз дәвамын күрде. Әнисенең үзен күрергә барырга теләге барлыгын белгәч, Ринат әнисенә: "Кирәкми, әни, йөрмә, үзем кайтып китәрмен. Монда әтинең төп хатыны бар", диде. Кайчандыр хатынымны аердым дип алдаган иренең йөзенә төкерәсе килде Фәниләнең. Тик уятсызның бите барабан кайышы димәсләр иде. Бүтән тормышы, булмышы алдауга, ялганга кырылган иде шул Илһамның. Ялганның төбе юк, күтәрергә җебе юк. Тормыш кайчанда булса Илһам кебекләрнең дә арт сабакларын укытыр да бит. Шулай Фәнилә Илһамга алданып ярык көймәдә утырып калды. Ни үз йорты, ни улы, ни ире дигәндәй. Алдарга эләкмә, кәкре каенга терәтер. Ничек кенә авыр булмасын, яшәргә кирәк. Румиясе тормышка чыгарга тора. Аны олы тормыш юлына кешечә озатырга кирәк. Башкача таяныр кешесе юк. Бары тик үзенә генә ышанырга кала Фәниләгә. Нишләмәк, тайып егылган, таянып торыр. Кайгы өстенә кайгы дөньяда да яшисе килмәгән шундый авыр чорда әнисе Сәвия карчыкта бакый йортына кайтып китте. Аны җыештырганда Фәнилә белән Румия, ике ялгыз хатын-кыз, башларына ишелеп төшкән кыенлыкны ничек җиңәргә, нәрсәгә тотынырга белмичә исәнгәрәп йөргәндә бу зур эшне Себереннән кайтып төшкән Данияр башлап йөрде. Аны да тормыш кеше хәленә керергә өйрәтте. 2 ел элек гомер иткән хатынын югалткан иде. Кеше арасында Фәнилә Даниярга бик рәхмәтле булса да, аңа күтәрелеп карарга да кыймады. Шулай да күрми калмады. Даниярны да тормыш ярыйсы гына тәпәләгән. Иртә шал кергән мыек чәчләр, биек маңгаена сызылган якты буразналар, таза гәүдәсеннән генә Фәниләгә бик таныш һәм шундый да тансык көч бөркелгәне сизелә. Әнисен озатырга килгән кешеләр таралышып, төнлә Румиясе белән икесе генә калгач, җанын сагышлы үкенеч сызып үтте Фәниләнең. Илһамга алданмаса, Данияр белән бергә буласы иде бит алар. Бәгырьләрен сызган шул үкенеч аша, бәлки дигән кечкенә генә өмет чаткысы үзен сиздерде. Бәлки Данияр яшьлек мәхәббәтен онытмагандыр. Бәлки күршелек кенә түгелдер Даниярның эшкерсез ярдәмендә. Кем белә, ник кайттың, Данияр, ник кайттың? Сине күрмәгән булсам, язмышыма күнәр дә идем. Яраларымны ялый-ялый ялгызыма да өйрәнер идем. Булай, син кул сузарлык кына арада. Нигә тагын ымсындыра мине язмышкаем? Бәлки тагын да бер мөмкинчелек бирергә телиме? Фәниләгә калса, яшьлек ялгышы өчен ул инде җитәрлек җәзасын алды. Никахлы ир хатыны буларак гомер буена Данияр хакындагы уйларын басарга тырышып яшәде.
Чын булдымы соң аның никахы? Фәниләгә өйләнгәндә гаиләле, балалы Илһам мулла алдында күздә йоммыйча буйдакмын диде. Дөресме соң ялганга корылган мондый никах? Әйе, гомер көзенә кергәндә бар яклап та җимерелде Фәниләнең тормышы. Бәлки киресенчә, шушы үзгәрешләр, сынаулар белән язмышы аны тормышның хәрабәләре арасыннан аралап чыгарырга тырышадыр. Кем белә, өметсез Илһамнан котылуы бәлки яхшыгадыр да. Шишелеше булмаган тормыш мәсьәләләренә ниндидер ачыклык керүе, иң кыен вакытта Даниярның кайтып төшүе. Себер стажы белән иртәрәк ялга чыгып, авылга бетеп кайтуы. Бәлки булар барысы да юкка түгелдер. Каршы йорттагы буш өйнең тәрәзәләрендә ут кабыну белән, анда Даниярның шәүләсе чагыла башлау белән Фәниләнең дә күңелендә өмет берләре берләнде. Кем өчен кабынды андагы ут? Кабынып тагын сүнмәсеме? Батып барганда саламга ябыша дип уйламасмы Данияр Фәнилә хакында? Кичерә алырмы ул Фәниләне? Тагын да бер кат ышана алырмы? Төне буена йоклый алмый изалаган Фәнилә йорт эченә яктылык сирпелә башлау белән торды да кызының ачылган юрганын япты. Гадәттәгечә, каршы яктагы йортка күз салганда ул яктан сизелер-сизелмәс кенә алланып, җәйге таң атып килә иде. Эльвира Камалетдинова укыды.